Рәхмәт бәпшегем. Хәзер юлга чыгабыз, яме? Сабитовлар өйдә булмаганда да һәр баласының хәлен белешеп торалар. Алар 13 сабый әти-әнисе, 8-ен балалар йортыннан алганнар. Узган ел Идел буеның иң үрнәк гаиләсе дип тә табылалар. Балалар нык тота гаиләне. Алар белән ничек дип аңлатайм менә тормышның бөтен матурлыгы, бөтен рәхәтлеге менә шул балалар белән. Без алар белән киресенчә яшәйбез. Балашакка кайтабыз, алар белән егылып та китәбез, торып та басабыз. Сабитовларны ЗАГС идарәсенең еллык коллегиясында бөтен республикага үрнәк итеп куялар. Һәр гаиләдә алар кебек күп балалы булырга мөмкин дип белгечләр. Әмма статистик буенча республикада кызлар уртача алганда 29 яшендә генә бала таба. Һәм нигездә бу гаиләнең бердән-бер собые була. Тагын бер проблема бар, яшьләрне инфраструктура җитмәү борчый. Трудности с наличием мест. Мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында урыннар җитмәү яшьләрнең бала табырга теләген киметә. Моны Фәннәр академиясының сораштыруында катнашкан 22% кеше искәртте. Шуңа да карамастан узган ел Татарстанда 33 мең сабый дөньяга килә. Республика бу күрсәткеч буенча Идел буе округында алдынгылар рәтендә тора. В республике отмечается также... Татарстан Идел буе төбәкләре арасында үлүчләр азрак булу белән дә аерыла. Узган елгы күрсәткеч 2021 ел белән чагыштырганда 25,8%-ка кимегән. Татарстан гаилә коручылар саны буенча да алдынгылар арасында. 2022 елда 27 мең пар өйләнешә. Бу 11%-ка күбрәк. Республика округта аерылышучылар саны да азрак булган төбәк. Шул ук вакытта хәзер 2 гаиләнең берсе таркала икән. Неправильное взаимодействие супругов. Гадәттә әти-әниләрнең үзара һәм балалар арасындагы аңлашылмаучанлыклары төрле низагларга китерә. Гаиләләр таркалмасын өчен вакытында психологларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Махсус медиация алымын куллануда яхшы нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. 2021 ел белән чагыштырганда Татарстанда аерылышучылар 2%-ка кимегән. Актанышта исә бу сан тагын да зуррак. 13%. Район башлыгы моны аерылырга теләгән гаиләләр белән алдан эшләүдә күрә. Проблемаларны бар гаиләләрне алдан күреп, аларның авыл җирлекләрендә хатын-кызлар советларына чакырып сөйләшүне максат итеп куябыз. Шулай ук элекке әби-бабаларыбызның тәрбиясен дә ныграк күтәрергә кирәк. Әлбәттә, бер өйдә әби-бабай, малай, килен, оныклар барсы бергәләп яшәгәннәр һәм аерылышулар элек бик сирәк булган. 2022 цифрлаштыру елында ЗАГС хезмәтләренең күп өлеше электрон форматка күчә. Әйтик, балага туу турындагы таныклык алуга хәзер интернет ашагына гариза биреп булам. Шулай да әле хәл ителәсе мәсьәләләр шактый. Алар турында Лейла Фазлыева искәртте. Мы имеем электронный доступ. Электрон хезмәтләргә дә карамастан без кешеләр белән элемтәне, аралашуны югалтмаска тиеш. Яшьләр гаилә кырырга яки аерылышырга җыеналар икән, бу эшне электрон форматта гына алып бару дөрес булмаячак. Хәзер илдә демография мәсьәләләрен хәл итү буенча яңа стандартлар булдырылачак. Моның өчен белгечләрне Татарстанда да әзерләргә җыеналар. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.